Xayrlı kech dostlar. TMTV kanalının Гадел топ клип хит парадында sizni сәламлим мен Айрат Ильясов. Бүгінгі тапшыруда біз якынлашып келеші гаилә бәйрәме уңайыннан резидентларыбызның гаиләләре турында сөйләшербез. Үзләренең гаиләсе генә түгел, аларның әти-әнисе белән дә якынрак танышып китәрбез. Игътибар, без башлыйбыз. Гадәттәгечә тапшырубызның башында без бер резидентыбыз белән саубулашабыз. Бүген сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле топ клип хит парадыннан Айдар һәм Алмас Юнусовлар китә. Аларга уңышлар теләп, туганыма җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлап узабыз. Кайгы борчылулар килсә, хәбәр итәм туганыма, җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа, җаннарыма тынгы табам, җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туган кайым, туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Топ клип хит парадында өр яңа премьера бергәләп каршы алабыз. Tatlı hisler bizədirlər günlərimni, sen qabızdın küpdən sönген şəmlərini. Biz birgə мәңгегә, син һәм мин, янып көю, җаным дию, бу безнең көткән шын сөю. Юлыбыз бер булыр дие, Сукмактан әкрен бергә атладык. Без бергә мәңгегә, син һәм мин, янып көю, җаным дию, бу безнең көткән шын сөю. Салкын килсә, давыл исә, җаннарда саклыйк шәмнәрне, күңел түренә салыйк саф сөюне. Бар дөньямны бүләк иткән, мин яратам җаным сине.
Эльвира Хайруллинаның әти-әниләре инде 57 ел бергә тормыш коралар. Эльвира гаиләдә бер генә бала түгел, аның Равил исемле абыйсы да бар. Алар бер-берсеннән ерак түгел, икесе дә Казанда торалар. Балаларга килгәндә җырчы 13 яшьлек Әминә исемле кызны һәм 11 яшьлек Әмир исемле егетне тәрбияли. Кызганычка каршы зур өметләр баглап тормыш башлаган сөйгән яры Эльвираның гомерлек яры булып чыкмаган. Bir tuğtamı yağa yalğalar Gel alığa şabatırmış atları Ömür bigre kıska uzmasın Zayağa kaderle minutları Dünyalar yedinleri Tırmışlar məğnəsi Yeşi göstələginə Күңелде яс болса Ерек еш hər şaqda Күз сулышы битлерден үтсә дә Вақытлыша яңғыр яуырда Бір тыныр бұлытлы шақлар кирәк күрәмсің Шул яңғырлы күнәр исеңә Төшірір аяз күнәр рәхәтен Dünyalar yedinləri Tırmışlar məğnəsi Yeşi göstələginə Күңелде яс болса Ерек еш hər şaqda Күз сулышы битлерден үтсә дә Күзләрен җимешләр татлырак Дияләр татлырак Бит өлгергән хисләрдә Хөрмәтләп һәм сөеп ярлар Дилән бирү насыйп булсын яшәргә Dünyalar yedinləri Tırmışlar məğnəsi Yeşi göstələginə Күңелде яс болса Ерек еш hər şaqda Күз сулышы битлерден үтсә дә Күз сулышы битлерден үтсә дә 40 яшькә җитеп, әле яңа гына сөйгән ярымны очраттым дип сөйләде Винарис Ильигит. Җырчы октябрьдә өйләнергә тели. Аннары җырчы әнисенә карата җылы хисләре белән уртаклашты. Үз яшенә карамастан, ул заманча уйлый, бик күңелле һәм ягымлы кеше ди Винарис. Мәхәббәт ул була үзенчә җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 169 коды белән SMS язып җибәрегез.
ятам дип әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт ул хыянәткә һич кайчан да юл куймый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт өзеп алып татырга. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт кенә ул бер кайчан да онытылмый. Салкын сулар сибеп кенә аны сүндереп булмый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Була икән үзенчә. Була икән үзенчә. Хәзер сүз Болгар кызлары триосы турында. Айгөл Гардисламованың әти-әнисе Мөслим ягыннан. Җәй җитсә, Айгөл авылга кайтасы булган. Кичен апалары белән урамга чыгып, иртәнге эшкә кадәр клубның идәннәрен туздыра бии торган булганнар. Гөлүзә Кашапованың әти-әнисе укытучылар, әтисе физкультура укытучысы, әнисе рәсем дәресен укыта. Гөлүзәнең икенче ярына килгәндә, алар инде 6 ел таныш. Дуслык хисләре яратуга әйләнгәнен күрми дә калганнар. Айгөл Зайнуллинаның әти-әнисе сәнгать кешеләре. Аның әнисе музыкант, Болгар кызлары төркемен нәкъ ул оештырган. Әтисе режиссер. Айгөлнең 2 улы бар, Тимирлан һәм Әмирхан. Матур, гүзәл кызлардан торган Болгар кызлары триосы өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 168 коды белән SMS юлларга онытмагыз.
Янып бір сүндіріп Болмай ол еркем сүйіп Яратқан ихлас ерек Махаббат үшін Сен елама жырын башқарған Ринат Гыльфанов қысқа жауаплар ұстасы. Ғайлем білен барда рәтті, барда тәртип, Аллаға шүкір дейді ол. Ринатның жыры үшін тауыш берге тілесәгіз, 13-20 номеріне топ клип сөзі білен башлап, 165 коды білен SMS хабар юллағыз, яке TMTV каналының ВКонтакте официаль түркімінде тауыш бергіз. Yıldızlar şağılıp oynayırlar Pıyalarda siyem diyen sizin Erni bir yılı tama Yaşlar yuva hıyal Hislerini seni yılama oh Seni yılama oh Yalnız yazdı dünde Seni yılama oh Yalnız yazdı dünde Yalnız dünde Yazgı hisler oynayıp dünge uta Tiksinine uyda tulgan gözler Taş yürekni azap zorluk bilen Göre almayım diyen yazı bizi Terezeni
Yalnız tünde Ömer boyu balkıp bulmuyorlar Suni balı senin işin ağır Teres kran dik sur boşluk aşa Ufuklarga taba Ümitlerini ize Soңғы қараш Sen yılama, sen yılama Sen yılama, sen yılama Sen yılama, sen yılama Sen yılama, sen yılama Yalnız yazdı dünde Sen yılama, sen yılama Yalnız yazdı dünde Yalnız dünde Менә дуслар, тапшырыбызның уртасына да килеп җиттек. 5нче урынны яулаган резидент белән якынрак танышыр өчен игътибарыгызны экраннарга юнәлтик. Артlarımdan yerip Duydurdun sen Sen bitmiyor düşman Şikeli Yok gerekmiş çıkma Yollarıma Yarattığın senin İkili Uçraşular gerek Dibeytesin Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Yaralar Nişikine uzun Dilesem de Yakın bulmaz bizning oralar Oralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Salqınayıp ketken oralarni Buzg'on edi sening xiyonet Ko'zlarimni qarab aytchi menga Qaydasan bu ulug' muhabbat Uchrashuvlar kerak deb aytasan Qonasa da tiren yaralar Yaralar Nishikine o'zim Dilesem de Yakın bulmaz bizning oralar Oralar Uchrashuvlar kerak Uchrashuvlar kerak Uchrashuvlar kerak Uchrashuvlar kerak deb aytasan Qonasa da tiren yaralar Uchrashuvlar kerak deb aytasan Qonasa da tiren yaralar Yaralar Nishikine o'zim Dilesem de Yakın bulmaz bizning oralar Oralar
Очрашулар кирәк, очрашулар кирәк, очрашулар кирәк, очрашулар кирәк, очрашулар кирәк, очрашулар кирәк. Дуслар, исегезгә төшерәм. Топ клип хит парадында бары тик сез генә хәл итәсез. Резидентларның хит парадтагы тормышы бары тик сездән генә тора. Узган атнаның премьерасы сезнең күңелегезгә хуш килсә, һәм ул хит парадыбызның лидеры булсын дип теләсәгез, 1320 номерына топ клип 171 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Şaştırdı kızlar, esir etti kızlar. Tiksin diyep dipti yüreğim. Sen bit ortamım, sen bit yorta canım. Tayıp yaşım hazır kireğim. Bul yanımdağına, bul yakındağına. Bu yanımda şeyler çalasın. Bul yanımdağına, bul yakında. Bulagımda sen bit olasın. Senin bilen birga aylenaman kulga. Birga tatiq suyuq damlari. Senin quchog'ingda, senin ushog'ingda. Sendaykan turmush yamlari. Bu yanımdağına, bu yakındağına. Koyanımda şeyler çalasın. Bu yanımdağına, bu yakında. Bulagımda sen bit olasın. Salqında yüzsem, жылы söz işitsem. Sözlerinden erim yoğalam. Ömür yaratsam da, sen deyip can atsam da. Men özümni suyup tuyalmam. Bu yanımdağına, bu yakındağına. Koyanımda şeyler çalasın. Bu yanımdağına, bu yakında.
Бул якында Рамил Закиров та безне гаиләсе белән таныштырып үтте. Җырчының әнисе инглиз теле укытучысы. Мөгаен шуңадыр ул бик яхшы инглиз телен белә. Әтисе моторист. Аннары Рамилнең апасы да бар. Без аның белән бер-беребезгә бер дә ошамаганбыз, ләкин аңардан якынрак кеше минем өчен юк дип сөйләде безгә Рамил. 3нче урын иясе экраннарыгызда. Каршы алыгыз. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап бик шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңа канчы шулай шаярырга көлергә. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Яшек дигән дәртебез, моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармоннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Батыровлар гаиләсендә 4 кыз. Рамилә белән Разиләнең 2 олы апалары бар. Алар инде Мамадышта гаиләләре белән тормыш коралар. Кызларның әти-әнисе инде 30 елга якын бергә гомер кичерәләр. Киләчәктә үз гаиләбез булса, кемнән үрнәк алырга беләбез. Безнең әти-әниләр моңа тере мисал ди кызлар. Рамилә һәм Разиләнең җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 164 коды белән SMS хәбәр язып җибәрегез. Сезнең экраннарда 2нче урын иясе. Dərəf tübündə iki gülüm var. Su sebebdə ağlar sulğanlar.
Ли Шамсина минем гаиләм дөньяда иң ди. Яш башкаручы әти-әнисен, әби-бабасын бик нык ярата. Ләкин бу тормышта яшәүне ул Марат исемле энекәшсез күз алдына да китерә алмый. Зур үскәч, минем кимендә 3 бала булачак ди Лия. Шулай булсын дигән теләктә калабыз һәм тик мәхәббәт җыры өчен тавыш юлларга онытмыйбыз. Тапшырубызның лидерын каршы алабыз. Алкышлар! Әгәр уңыш сиңа бары тик күренеп китсә, үртәп китсә яныңнан, яткан мендәрең шыланса, ялгыз аткан таныңнан, ялгыз аткан таныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт. Әгәр тормыш авыр мәшәкатең сиңа салса, төреп тирә-ягыңнан, авыр йөктәй сагыш йөрсә, җилкәләргә сарылган, җилкәләргә сарылган. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Әгәр ялгыш күңелеңдә назлы җырың бетсә, кешең бетсә сагынган, хыял кышың ташлап китсә, өмет китсә җаныңнан, өмет китсә җаныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт барын үзгәртә ала. Якты кояш кебек Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт. Шуның белән бүгенге тапшырубыз тамам. Яраткан резидентларыгызга ярдәм итми калмагыз. 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан җырчыгызның кодын топ клип сүзе белән язып җибәрегез. Ә мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока.
Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj hem Stil studiyasi taqdim etadi. 3 oy bo'yina bizning professional vizajist stilistlar sizni eng muhim tantanaga hazırlarga yordam etishadi. Makiyaj, prическа, manikyur, pedikyur, shugaring, solyariy ham boshqalar. Siz eng motor kalash bo'lasiz. Bu kun sizning uchun unutilmaslik bo'lsin. Telefoni 226 02 70.